Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар хакында. Татарстанда М7 трассасында юлларны эшкәртү өчен яңа ысул барлыкка килгән. Хәзер юлларны кардан һәм бузлавыктан ничек чистартачаклар? Бала, төп пассажир. Автоинспекторлар шәһәр юлларында машина йөртүчеләрне тикшерделәр. Онкология белән авыру ханымга тиешенчә дәвалау бирелми. Ни өчен шәһәрдәшебезгә медицина ярдәме күрсәтелми? Татарстанда яшәүче 84 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның 2 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 27 гыйнвар көнне Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 15707 очрагы теркәлде. Аларның 12138-і терелгән, 98-і узган тәүлектә. Татарстанда М7 трассасында юлларны эшкәртү өчен тулысынча чистотыз куллануга күчтеләр. Бузлавыкка каршы материалны куллану өчен һава температурасына һәм өслек торышына карап реагентларны сибәргә сәләтле заманча үтә төгәл техника сатып алынган. Тулырак алдагы материалда. Көн сайын Алабуга махсус икътисади зонасына алып баручы тиз йөрүшле юл буенча 25 меңгә кадәр автомобиль уза. Чаллы аша уза торган участокта хәрәкәт интенсивлыгы тәүлегенә 38 мең автомобильгә җитә. Автотранспортның өзлексез һәм куркынычсыз хәрәкәтен тәэмин итү өчен мондый йөкләнешле участокларда юл өслеге чиста булырга тиеш. Өстәмәләр кушылмаган төз куллану элеккеге реагентларны куллануга караганда күпкә нәтиҗәлерәк. Если применять только сухую соль, соответственно, мы получим меньший эффект и более длительный. С жидкой фракцией мы получаем увлажнение, соль не сметается с дорожного покрытия, она остается на нем, быстро срабатывает, и, соответственно, мы получаем более быстрый и длительный эффект. Бузлавыкка каршы материалларны куллану өчен заманча югары төгәллекле техника сатып алынган. Һава температурасына һәм өслек торышына карап, 1 квадрат метрга 5-тән 50 граммга кадәр туз куллана ала. Чыгымнарны киметү өчен туз әзерләү һәм дымлы тузны булу җайланмасы сатып алынган. Чиста хлоридларны саклау өчен склад һәм метеостанция төзелгән. Имеются у нас метеостанции и датчики видеоконтроля. По этим датчикам можно определить, когда выезжать. Также формируется прогноз погоды на 2-3 часа вперед. И диспетчер принимает решение выпускать технику. М7 трассасының бу участокларында чиста хлоридлар куллануның нәтиҗәсен кыш тәмамланганнан соң бәяли алачаклар. Уңай бәя алган очракта федераль юл челтәрен карап тотуның әлеге алымын башка участокларда да кулланачаклар. Илья Гатина, Руслан Бекмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Чаллыда машина йөртүчеләргә балаларны автокреслосы йөрткән өчен штраф салганнар. Автоинспекторлар яшь пассажирлар катнашында юл транспорт һәлакәтләрен юл куймау максатында рейдка чыктылар. Гыйнвар аенда гына да автомобиль һәлакәтләрендә 3 бала үлгән. Аларның икесе 4 һәм 6 айлык сабыйлар. Инспекторлар белән бергә рейдка безнең төшерү төркеме дә чыкты. Работаем по грубым нарушениям, таким как тонировка, перевозка детских без детей без детского удерживающего устройства в рамках проводимой операции и, естественно, выявление водителей, которые находятся за рулем в нетрезвом состоянии. Профилактика рейд кичке 4-тән 23 сәгатькә кадәр шәһәрнең төп проспектларында узды. Беренче хокук бозучы үзен озак көттермәде. Ярты сәгатьтән соң автоинспекторлар баланы махсус җайланмасыз йөртүче хатын-кызны туктатты. А сколько лет ребенку? До 7 лет обязательно в детском удерживающем устройстве должен быть ребенок. В отношении вас будет составлен административный материал по части 3 статьи 12.23 Кодекса административных правонарушений. Хорошо? Автокреслодан тыш юл патруль хезмәткәрләре яктылык үткәрүчәнлек документлар торышын һәм машина йөртүчеләрнең аеклыгын тикшерде. Ну, я затонировал вот это. Ну, вернее, салон затонировал, остальное с завода. А нарушения не выявили или нет? Нет, все нормально. У вас все документы в порядке, да? Да, полностью. А чего? Как же можно ездить без документов? А водительское удостоверение где у вас? Водительское есть в машине, его поискать надо. У меня просто кошелек куда-то завалился. Посмотрите, пожалуйста, еще раз. 7 сәгатьлек рейд барышында автоинспекторлар 100-дән артык хокук бозу очрагын ачыклады. Беркетмәләрнең күбесе тонировка таләпләренә туры килмәгән өчен төзелгән. Рейд барышында шундый 57 очрак билгеле булды. Калган шоферлар автокреслосыз булмау, срогы чыккан страховка, юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу һәм кайышларын эләктермәү өчен салынган. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Ни өчен медицина ярдәме күрсәтмиләр?
Шундый сорау белән безгә шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Аның өлкән яшьтәге әнисенә дәвалау билгели алмыйлар. Ул онкологик авыруга шик белән Казан медицина учреждениесенә мөрәҗәгать иткән. Хәзер Чаллыда онкоүзәк ачылды. Әмма бу диспансерда да дәвалаудан баш тарталар, дип хәбәр итте ир-ат. Тулырак хәбәрчәбез материалында. Шәһәрдәшебезгә 69 яшь шаялы кенә әлеге хатын-кыз сәламәт булган, хәзер ул бик нык ябыккан, мустақил рәвештә йөри дә алмый. Башта иреннәр сизми башлады, соңыннан хәл дә бетте дип искә ала Лотфия Куянова. Узган елның февралендә ул хастаханәгә мөрәҗәгать итә. Шул вакыттан башлап медицина учреждениелары буйлап йөрүләр һәм бетмәс-төкәнмәс анализлар тапшыру башлана. Когда уже конкретно диагноз поставили, уже утвердили в Казани, все уже, мы уже съездили, анализы сдали, повторный, платный. После этого, вот 11 числа поехали первый раз, как бы комиссию сказали соберут, съездили опять, и то есть, ну, все, сказали то, что анализы плохие, лечить не можем. Хәзерге вакытта көчле авыртулар юк, әмма организмның хәлсезлеге аңа йөрергә мөмкинлек бирми. Хәтта караваттан да ул кеше ярдәмендә генә тора ала. Просто очень худая я очень сильно. Силы нет, на ногах вот сил нет, поднять не могу. А так-то боли у меня нет, голова у меня не болит, у меня давление нормальное. Я же ведь кушать плохо, я мясо не могу кушать, жевать во рту сухо. Весь рот как это засоряется, глотать не могу. Ханымның улына бер нәрсә генә аңлашылмый, ни өчен табиблар аның әнисен дәвалый алмый. Без белән без онкология диспансерына мөрәҗәгать иттек. Анда безгә пациентның диагнозы ачыклау стадиясендә булуын хәбәр иттеләр. Либо это хронический лимфолейкоз, либо это лимфома. Да. Здесь нет какого-то определенного очага. Тут нет, как вот большинство опухолей, нет какого-то именно очага, который дальше растет и может метастазировать, прогрессировать. Это заболевание системное, то есть это заболевание всего, получается, организма. Хәзер шәһәрдәшебезгә кан анализларын тапшырырга кирәк, төгәл диагноз куелгач, дәвалауны билгеләргә мөмкин булачак дип белделәр онкодиспансерда. Лилия Гайсина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрнең 3нче буын университеты һәм пенсионерлар берлеге туган як тарихы һәм татар теле курсларына чакыра. Эшләмәүче пенсионерлар анда бушлай укый алачак. Курс кысаларында туган як тарихы, мәдәнияте, табигате турында белергә, шулай ук буш вакытны файдалы үткәрергә мөмкин булачак. Музейларга, шәһәрнең картиналар галереясына экскурсиялар үткәрелә. Шулай ук Татарстан буйлап чыгу да оештырыла. Курс февральдан апрель айына кадәр барачак. Гаризалар 13 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр 32-17 адресы буенча пенсион фонды бинасында 202 кабинетта кабул ителә. Белешмәләр өчен телефон 8 937 594 06 91. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Все напольные покрытия в салоне «Мастер Пол». Проектирование и дизайн пола, доставка, качественная укладка и гарантия от 15 лет. Знаем о напольных покрытиях все. «Мастер Пол». Торговый центр «Королев», 2-й этаж. Телефон 20 04 11. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.